Туган телдә исәнләшеп җылы күрешү. Бу сәфәрнең эш планы бер яктан тыгыз, икенчедән ике яктан зур өметләр баглый һәм нәтиҗәләр көтә. Делегация Караганда аэропортыннан Саран шәһәренә юл алды. Яңа завод шунда төзеләчәк. Татнефть һәм Аллюр төркеменең уртак предприятиесе булачак ул. Проектка 284 миллион доллар инвестиция җәлеп ителә. Бер елда төзеп чыгарга ниятлиләр. Тулы куәтенә эшли башлагач, анда 3,5 миллион автомобиль шиналары җитештереләчәк. Татарстан эшендә, Казахстан эшендә зур тантана. Менә шушындай зур проектны изге сәгатьтә булсын, уңайлы булсын, эшләребез уңай булсын. Шунда ук Түбән Кама белән туры элемтәгә чыгалар. Разрешите поприветствовать вас с производственной площадки Нижнекамского завода грузовых шин Кама Тайрс. Рядом со мной находятся ребята из Казахстана. Заводның булачак хезмәткәрләре Түбән Камада тәҗрибә туплый. 500 кешене укытырга җыйналар. Ачылышына завод өчен квалификацияле кадрлар әзер булачак. Я уверен, что это вот хорошее начало. Хорошее начало и, конечно же, это шинная безопасность Казахстана. Вы будете иметь современные свои шины. Главное нам выдержать все сроки и запустить вот это производство. Я нисколько не сомневаюсь в успехе нашего проекта. Хочу пожелать хорошей работы, ну и ответственного подхода. 2025 елга заводта 1100 кеше эшләячәк. Продукция нигездә Казахстанның эчке базарына исәпләнгән, калганын читкә җибәрәчәкләр. Реализация таких проектов Шин заводы төзелеше Казахстан икътисады өчен солы нәтиҗә бирәчәк. Аның көндәшлеккә сәләтлелеген арттырып, яңа югары квалификациялы эш урыннары булдырылачак. Казахстан белән Россиянең хезмәттәшлегендә Татарстан белән мөнәсәбәтләр аерым урын алып тора. Президент Рөстәм Нургали улы Миңнехановка безнең хезмәттәшлегебезне даими рәвештә хуплау өчен аерым рәхмәтемне белдерәсем килә. Без сәнәгатьтә элемтәләрне алга таба да киңәйтергә ниятлибез. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Казахстан каучук җитештерү өчен кыйммәтле шималга ия. Шуңа да бу юнәлештә дә уртак эш алып барырга сүз куештылар. Татнефть белән берлектә Казахстанда каучук җитештереләчәк. Килешү имзаланды. Завод 2025 елга кадәр төзеләчәк. Анда 186 мең тонна бутадиен каучук һәм 170 мең тонна изобутан җитештереләчәк. Эш урыннары 400 кешегә исәпләнгән. Моннан тыш битум җитештерү заводын төзү буенча ниятләр турында меморандум имзаланды. Аның егәрлеге елына 300 мең тонна. 2019 ел нәтиҗәләре буенча Татарстан белән Казахстан арасындагы товар әйләнеше 552 миллион доллар. Бездән аларга нефть продуктлары, каучук, пластмасса, агач җибәрелсә, алардан минераль ягулык, бакыр, кондитер эшләнмәләр, ит, шикәр кертелә. Бу сәфәр ике арадагы элемтәләрне ныгытуга тагын бер җитди адым булды. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.